Қыр қозлары ортыннан. Кәрим Тинчурин исеміндегі Тотар дәулет драма һәм комедия театрында Татарстанның халық артисты Исламия Мәхмүтованың тууына 80 ел толуңайынан иске алу кичәсе булып узды. Биредә Татар театрының якты йылдызы Исламия Мәхмүтованың тормыш юлы да сәхнәләштерелеп күрсәтелде. Ул мәшһүр актриса гына түгел, драматург та. Кичә Исламия ханым үзе язган драма әсәрләреннән үзекләр белән үрелеп барды. Ушорга дип толпынам, хыялыма китәр идем қыр козлары артыннан. Яраткан артистыбыз Исламия Мәхмүтова арабыздан киткәнгә инде 4 ел булды. Тамашачылар моны һаман да авыр кичерә. Бик яратам, бик яратып кирдем театрга. Ул киткәчтән театрга йөресем килми башлады. Менә әле бүген генә килдем, килгәнем юк иде. Бик матур уйнылар иптәше белән. Мин инде аларны карап, тыңлап картайдым. Хәзер дә балаларым, кияүләрем менә бик матур итеп уйнылар. Театрга 55 ел гомерен багышлаган ул. Исламия Мәхмүтова Татарстанның дохи артистларынан берсе. Аның 80 еллыгына багышлап Тинчурин театрында артистканың тормыш юлы сәхнәләштереп күрсәтелде. Сценарий авторы Илфах Хафизов. Әлеге чарага әзерләнгәндә без инде Зөлфат Закиров белән алындык та китап алдык. Исламия апаның «Кыр козлары артыннан» дигән китабы бар. Аның турында мәкаләләр бастырылган һәм нәрсә турында ничә кирәк башларыбыз микән дип, гади искә алу гына булырмы яки башка формасы микән дип, мин аны ачып укый башладым, мин аның тарихы кызыксындырды. Без әлбәттә Исламия апаны күрәбез зур, ул пат шәхес буларак. Ул нинди булган яшь чагында, бала чагында, мәктәптә укыганда, театр дөньясына ничек килеп кергән һәм беренче мәхәббәте шулар кызыксындыра. Ул китапта бар, мин шундый кызыксынып кирип киттем дә, туктамыйм, монда бер чара гына, монда бер спектакль куярга мөмкин бит дип, аерым-аерым бер кисәкләрен генә алып шүпләдек кенә, без анда шул кадәр күп матур язылган. Кичкенәдән бик шук елгыр, ялуны да, куркуны да белми торган авыл кызы. 19 яшьлек Исламияның күчмә театрга ничек килеп беләгүен Резидә Салахова бик килешле итеп уйнады. Исламия апа бик хыяллы кеше иде. Хыялланырга ярата иде. Ул бер вакытта да бүгенге көн белән генә яши торган кеше түгел иде. Алдан берәр икешәр ай, берәр икешәр ел алдан планнар төзергә ярата торган иде. Театр Исламия ханымны булачак ире белән очраштыра. Хәлил Мәхмүтов белән туйлары да Кремльдә узаларның. Яңа сүзләрне сиңа мин әйтә белмәдем микән дип көнләште. Алма агачыннан ерак төшми. Кызлары Лейса Мәхмүтова җырчы, киноактриса, Лилия Мәхмүтова әнисе кебек тормышын Тинчурин театры белән бәйләгән. Лейса Мәхмүтова бала чагының гастрольләрдә йөреп узу турында сөйләде. Мин алар белән бөтен гастрольләрдә булдым. Мин хәтта без бит авыл малае дигән спектакльдә малай ролен уйнап, менә шулай Ташкентларда урап, Рәсәй буйлап менә җиргән кеше. Мин аларны күбрәк күрдем. Минем апага ләкмәде ул, мин аларны көнетене күрдем дип әйтергә була. Шуңа күрә мин бәхетле бала. Тинчурин театрына килгән кунаклар Исламия Мәхмүтованың спектакльләрдә кигән костюмнарын да күрә алды. Алар театр музееннан китерелгән. Артистның кызлары өйдән алып килгән уникаль костюмнар да бар. Без аның роленә генә гашык түгел, аның үзенә, аның киемнәренә, аның тотышына, аның бөтен менә үзендә булган сәләтенә гашык булдык. Актриса гына түгел, талантлы режиссер, драматург, оста комедиялар иҗат итүче. Кичәдә Исламия ханымның мәхәббәт чишмәсе, Син бит минем бер генәм, Аты барның дәрте бар һәм башка күп кенә спектакльләрдән өзекләр куелды. Миләүшә Гыйльфанова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.